Хәерле газиз милләттәшләр, мөхтәрәм кунаклар, кадерле дуслар. Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие друзья. Без сезне Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге Идел йорт 2024 Төбәкара үзешчән театр коллективлары бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләү тантанасында күрүебезгә шиксез шатбыз. Üç metre жеткерәләр шулай тырдыр там-там. Кеше теләгәнен сөяр айтырдыр там-там. Ниганы тикшерәләр шулай тырдыр там-там. Ниганы тикшерәләр шулай тырдыр там-там. Мөхтәрәм театр сөюче җәмәгать, хәерле кич, газиз милләттәшләр. Әлеге фестиваль бәйге гомерлек булсын һәм алга таба да Казан, Татарстан һәм татар дөньясын сөендереп торсын.